Xayrlı gün Tataristan, xayrlı gün hürmetli televizor qarawçılar. Bugün 7 dekabr seyşembe. Min Elza Ahmedjanova ham tapşırıbızның ijat türkümü sizge көтәренке kayıf, motor kun tilab qalabız. Endi bugungi kun tarixqa nindi вакыйгалар белән kirib қалған, шул турыда кыскача булыр. Bugün Халыкара гражданлык авиациясы көне. Илебездә гражданлык авиациясы Совет властының беренче елларында ук барлыкка килә. Илебездә гражданлык авиациясы Совет властының беренче елларында ук барлыкка килә. 1920 елда Мәскәү белән Түбән Новгород арасында һава юлы булдырыла. Аның озынлыгы 420 километр була. 7 декабрьдә һөнәри бәйрәмнәрен Россия авиация инженерлары бәйрәм итә. 2016 елда хезмәт үзенең 100 еллыгын билгеләп үтте. Һавага күтәрелүче техникаларның төзеклелеген нәкъ менә авиация инженерлары тәэмин итә. 288 ел элек Лондон шәһәрендә Ковент Гарден театры ачыла. Бүгенге көндә биредәге сәхнә иң абруйлардан санала. Дөнья йолдызлары Ковент Гарден театрында чыгыш ясауны зур дәрәҗә дип саныйлар. Музыкага ул кичкенәдән гашыйк була. Нота белеме булмаганда да фортепиано рәсемен төшереп, аклы-каралы клавишларга басып, музыка чыгарган булып уйнап утырга ярата. Бүген без аны танылган композитор, опера, мюзикл, вокаль һәм симфоник әсәрләр автор буларак беләбез. 11 декабрь көнне булачак композиторның беренче иҗат кичәсенә соңгы әзерлекләр бара. Ә бүген Илмир Низамов студиябызның кунагы. Хәерле көн, Илмир әфәнде, исәнмесез? Хәерле көннәр, исәнмесез? Сезне иң күп кырлы композиторлар арасына кертәләр менә бүгенге көндә. Һәм без моны афишадан да күрә алабыз. Инде беренче тапкыр иҗат кичәгез уза концерт залы сәхнәсендә һәм безнең Дәүләт симфоник оркестры белән берлектә эшләргә уйлагансыз. Мин әйтер идем, бу минем беренче шундый зур концертым симфоник оркестр белән. Әлбәттә, инде концертлар күп булганнары бар, төрле җырлар белән концертлар, камера әсәрләр белән концертлар. Ләкин менә шундый зур форматта, зур оркестр белән әлбәттә ул беренче тапкыр һәм киң кырлы дигәч, мин гомер буе үземне төрле юнәлешләрдә сынап карарга ярата идем. Миңа бик кызык җыр сәнгате дә, миңа бик кызык музыкаль театрда һәм әлбәттә зур композиторлар, алар гел симфоник оркестр белән шундый якын элемтәдә. Чөнки мин консерваториядә укырга башлагач ук инде без симфоник оркестр өчен яза идек һәм мин ул эшне бик ярата идем. Һәм ул әсәрләр төрле концертларда яңгыраганнар бар, Мәскәүдә дә, төрле илләрдә дә. Менә бу әсәрләр бу юлы Казанда бер концерт каминаларының барысына җыйдым һәм безнең тамашачы шул ягымны да, иҗатымның шул ягымны да ишетә ала, күрә ала шул кичәдә. Бер интервьюда сез мин Грэмми турында хыялланам дип әйткән идегез, мин бу турыда укыган идем. Менә бу хыялыгызга аралар якынаямы бүгенге көндә? Белмим инде, һәрбер көнне бит син эштән башлыйсың, нәрсәдер язасың, нәрсәдер уйлыйсың, нәрсәдер яздырасың һәм нота язган саен бәлки якынаядыр ул, кем белгән. Әлбәттә, ул иң төп максат түгел. Төп максат ул тамашачының йөрәгенә килергә, аның күңелен күтәрергә, аның менә тормышы синең музыка белән усса, димәк син юкка эшләмисең, димәк синең эшең кемгәдер кирәк. Менә бу иң зур төп максат. Төрле ничек әйтергә, Грэммилар, ниләр, алар вакыт күрсәтер. Ул иң мөһиме түгел бүгенге көндә минем өчен. Шулай ук сезнең иң уңышлы композиторларның берсе дип тә әйтәләр. Менә сезнең өчен уңыш төшенчәсе нинди мәгънәгә ия? Нәрсә ул уңыш сезнең фикергез буенча? Минем өчен уңыш ул яраткан эшең белән яшәү. Менә син бөтен вакытыңны шуңа бирә алсаң, димәк син эшеңне булдырасың, димәк син уңышка якын. Менә ул яктан мин үземне әлбәттә уңышлы композитор дип саныйм һәм мин үземне бик бәхетле композитор дип саныйм, чөнки композитор бит ул кем? Ул музыкаль идея тудыра. Ул ноталар яза, ләкин ул ноталарны, ул идеяларны кем тормышка аштыра? Әлбәттә музыкантлар, җырчылар, театрлар, тагын кемнәрдер. Менә мин бик бай андый кешеләргә, минем янымда артистлар да бик күп, дусларым да бик күп.
менә шул концерт ул бит дуслыктан башланды. Ничектер оркестр белән гел мин якын элемтәдә идем һәм менә шундый идея тәкъдим иткәч, оркестр әлбәттә Илмир әйдә ясыбыз диләр алар. Шуңа күрә менә ул яктан мин үземне уңышлы һәм бәхетле композитор дип саныйм. Илмир, ә бит сез музыка бик соң өйрәнә башлаган дип әйтсәк тә була, бу 11 яшьтә генә булган. Ләкин менә сезнең дәлилдә шумсын да әйтеп була, музыкага ничә яшьтән башлап өйрәнсәң дә соң түгел, барыбер теләк кенә кирәк. Һәм инде менә сезнең кебек танылган музыкант булырга да мөмкин. Әлбәттә, тарихта бик күп мисаллар, кешеләр 11 яшендә генә түгел, 20 яшендә, 30 яшенә якынлашкач кына ничектер үзенең музыкада булуын кирәклеген сизгәннәр. Шуңа күрә ничек әйтергә, һәрбер эш мин ничектер ул яктан фәлсәфи бөтен нәрсәгә карыйм. Бер нәрсәдә иртә түгел, бер нәрсәдә соң түгел. Һәр кешенең үз вакытында мин музыкага килгәнмен һәм кем белгән, иртәрәк булса, соңрак булса, бәлки башкарачак булыр иде. Ләкин мин үземнең юлыма бик канәгать. Шундый бер кызыклы мәгълүмат укыган идем. Сез кичкенә чакта дахиләрнең биографиясын укырга яратасыз һәм бар тик шуны гына укыгансыз, шулай бит? Бу үзегезне ничектер күпмедер дәрәҗәдә дахилыкка әзерләп булган инде бу. Әлбәттә, менә еллар үткәч мин шуны аңлый башладым. Теге бар бит теге проекция син ясыйсың. Теге мин укыган вакытта инде мин уйлыйдым. Әйтәм, минем юлым нинди булыр икән, минем тормышым нинди булыр икән дип мине бик каты илһамландыра иде менә ул биографиялар, менә кешеләрнең юллары, иҗатлары. Мин бүген дә аны укырга яратам. Менә кичкенә булган вакытта мин библиотекага барып, китапханәгә теге уку залында шундый китаплар ала идем һәм үземне теге менә шундый информация белән тутыра идем. Бәлки мин үземнең ничектер теге юнәлешемне, векторымны сайлаган вакыт булгандыр ул. Юкка булмагандыр ул. Шулайдыр. Әйе. Фортепиано сезнең иң яраткан уйның кралыгыз һәм үзегез әйтүегезчә, мин аның янынан тыныч кына узып та китә алмыйм. Күргән саен утырып, илһамланып, нәрсә дә булса башкарга омтылам дисез. Әйе. Ә менә мәхәббәтегезне аңлатсагыз, шушы уен кралына нинди сүзләр белән, нинди эпитетлар белән әйтер идегез? Фортепиано ул дус, ул иң зур дус, ничек әйтергә. Ул бөтен менә ничек әйтергә, синең эчке дөньяңны син аның белән күрсәтә аласың, сөйләшә аласың. Менә бу елны мин зур бүләккә лаек булды. Миңа Рөстәм Нургалиевич рояль бүләк итте. Әйе, мин ул төнне йокламадым, мин ятып торам да тотып карыйм, сөйләшеп карыйм аның белән. Һәм ул минем өчен иң зур могҗиза иде менә ул көнне. Шуңа күрә минем музыкада бит менә шул дуслыкта туа. Мин бик сирәк музыка язам өстәл артында. Мин музыканы гомумән язам фортепиано янында утырганда. Шуңа күрә ул миңа менә минем эчке теге кылларымны менә фортепиано еш кына уята. Шуңа күрә төрле аккордлар син менә аласың, ниндидер көйләр тудырасың һәм еш кына менә син яңа инструментка утырган вакытта, мәсәлән, миндер яңа концерт залына анда киләм, һәм менә бу яңа инструментның тавышы миндә яңа музыка тудыра башлый. Ничектер ул мине бик каты илһамландыра. Шуңа күрә менә нинди эпитетлар, ул дус, ул мәхәббәт, ул илһам минем өчен. Ә шулай да музыка сезнең бөтен дөньягызны гына биләп алмаган. Минем белүемчә, сез әле кулинария белән дә шөгыльләнергә яратасыз икән һәм сәяхәт итәргә. Әйе, менә мин шулай ял итәм. Минем өчен иң зур ял, беренчедән ул менә бөтен музыкаларны читкә менә шулай алып куеп, нәрсә булса да тәмле генә иттереп пешерергә. Анда әни өченме, үзем өченме, дусларым өченме, мин бик яратам. Мин музыка язганны да еш кына чагыштырам. Менә шундый сорау бирмәкче идем. Мин сезгә илһам кирәк, шулай бит кулинария белән шөгыльләнгәндә. Теге инде безнең интернет заманасында син анда төрле рецептлар анда бар, китаплар да бар, ләкин мин алай яратмыйм. Мин менә ачам,
холодильникта менә нәрсә бар, нәрсә мин шуннардан ясый алам дип мин иҗат итәм. Менә Бу чын мастер шулай. Менә шул әйберне мин бик яратам. Мин бер качан да анда карамыйм, күп мисалларга интергә, мин бөтен нәрсәне күзгә эшлим. Менә шуны мин яратам һәм миңа бик кызык. Килеп чыгам ул минем. Юкмы? Менә музыка язганда ук кебек инде. Син менә музыка язганда син кагыйдәләр юк бит. Син гел музыка язган вакытта беренче әсәр кебек язасың син аны. Күп мәсьәләләр язсаң да, ул гел синең беренче әсәр кебек. Ә сәяхәт инде ул минем өчен иң зур ял һәм иң зур илһам, чөнки менә мин үземне беләм, теге ниндидер шундый арыган вакытта берәр кая ул еракта булмаска мөмкин. Ләкин син юлга чыксаң, син ничектер башкача кайтасың, башка кеше булып кайтасың. Һәм ул Яңа эмоциялар җыеп. әйе, үзеңне ничектер нитәсен. Русчалап әйткәндә перезагрузка була инде шулай. Перезагрузка. Әйе, ниндер яңарыш белән кайтасың. Яңарыш. Шуңа күрә менә бәлки шул хоббиларым менә шуның белән бәйледер алар минем. Иң зур хобби әлбәттә инде музыка. Мин ул яктан минем эшем дә, ялым да, хоббием да бөтен нәрсә яисә музыка, яисә музыкага нәрсәдер якын. Бүгенге көнегезне безне белән башлаганыгыз өчен зур рәхмәт әйтәсебез килә. Тамашачыларга тагын бер кат исләрне төшереп үтик. Салих Сәйдәшев исемендәге зур концерт залы сәхнәсендә 11 декабрь көнне сезнең иҗат кичәгез узачак һәм тамашачыларны көтеп калабыз. Әлбәттә, бик көтеп калам һәм ул көнне үзем дә бик каты көтеп торам. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт очрашкан өчен. Без үзебезнең тапшыруыбызны шушындый иҗади рухта дәвам итәбез. Сезгә уңышлы матур көн теләп саубуллашабыз сезнең белән. Исән сау булыгыз. Казан мине иҗат ягыннан тудырды. Татарстанның халык артисты дәрәҗәсенә күтәрде дип әйтергә ярата үзе турында Рамил ага Курамшин. Виртуоз баянчы, аккомпаниатор, җырчы, композитор Рамил Сөләйман улы Курамшин. Бүгенге көндә ниләр белән шөгыльләнә икән маэстро? Толырак Фәннур Хәсәнов видео язмасында. Соңгы араларда атаклы баянчыбыз сәхнәләрдә күренми башлады. Үзенең 70 яшьлек юбилеен бик зурлап үткәргәннән соң, башка кешеләр кебек лаеклы ялга киттеме, бакчада кыяр, кишер, суган карап үстерү хезмәтенә күчтеме әллә диеп, Рамил абый янына, фатирына кунакка юл алдык. Баксаң, маэстроның кәефе шәп, кулында яраткан баяны, янында каләме һәм ноталар дәфтәре, Рамил абый бер дә тик тормый, әкрен генә үз җае белән җырлар иҗат итә, истәлекләр, мемуарлар яза, китаплар бастыра икән. Ятып кыра тормыйм, кайбер нәрсәләрдә эшлим. Чөнки кешенең бит яшәгән саен аның тәҗрибәсе арта дигәндәй. Менә элек бу мәсьәләгә мин болай карый идем, хәзер бүтәнчә карыйм инде. Бүгенге көндә бездә уйланырлык, карарлык, фикер йөртерлек нәрсәләр дөнья. Газеталарга мәкаләләр яза башлады. Менә шул татар музыкасының, бигрәк тә җырларының артка китүен күреп. Мин музыкант буларак җыр мәсьәләсендә, аннары инструменталь әсәрләр турында бездә бер нәрсә бар. Я урыс җырчыларына табыналар. Я көнбатыш дине. Менә мин бердә ул Западкада бер кайда башлыйм идем. Мин беләм безнең татар музыкасы Аллага шөкер менә дигән ни ул инде гасырлардан килә. Татар мөгенең бөтен нишкелекләрен үземнең күңелемә сеңдердем. Безнең татар музыкасы бер көннән ким түгел ул. Җырлары да, инструменталь әсәрләре дә. Тамашачыларыбыз хәтерен яңартып алу урынлы булыр. Рамил Курамшин 1947 елның 16 июлендә Горький, хәзерге Түбән Новгород өлкәсе, Сиргач районы, Пучкай пожары авылында укытучылар гаиләсендә туган. Әтисе Сөләйман абый җыр һәм рәсем дәресләреннән укыта, әнисе Фариха апа башлангыч сыйныфлар укытучысы. Гармунга, баянга безнең әтиебез ул якта уникаль кеше иде ул. Төрле гармуннарда да иде, баянда да, аккордеонда да бар иде. Безгә бер-ике көй генә ул өйрәтеп бирде, бер-ике көй генә башлангыч. Аннан без абый белән ярыша киттек. Теге ул ни булса яңаны итсә, мин дә тырышаман дигән. Кыскасы минем бөтен күңелемә бальзам алган кебек була иде инде. Рәхмәтем, шулай уйнаялар бар микән киләчәктә.
Рамил Курамшин татар баян музыкасын үстерүдә фидакарьләрчә хезмәт итүче музыкантларның берсе. Беренчесе, алдынгысы, әйдәп баручысы. Баянда уйнау сәнгатенең соңгы казанышларын һәр даим үзләштерә барып, бу яңалыкларны ул кыю рәвештә үз иҗатында куллана. Аның баян өчен язган күп санлы пьесаларын, концертиналарын, 100-гә якын оригиналь әсәр, халык көйләре эшкәртмәләре, 200-дән артык зурлар һәм балалар өчен язган җырларын музыка мәктәпләрендә һәм көллиятләрдә, институтның музыка факультетларында, Казан дәүләт консерваториясендә дә кулланма әсбап итеп өйрәнәләр, уйныйлар. Рамил абыйның әсәрләре безнең консерватория студентлар репертуарында без һәр вакытта аларны уйныйбыз, өйрәнәбез шул пьесалар буенча. Рамил абыйның ансамбль эчендә пьесалар бик күп бар. Менә хәзер бу нота китабы чыкты инде бездә. Хәзер без әзерлибез инде аның баян соло өчен әсәрләрен чыгарырга. Любой музыкаль конкурста да, любой концертта да без аны менә әле генә концертта булды, безнең кафедра концерты узды. Рамил абыйның әсәрен Хәбибә дигән әсәрен малай егет безнең ансамбль уйнадылар. Аның әсәрләре баянчылар өчен зур күнекмә. Рамил Курамшинның озак еллар буе матбугат битләрендә җыр, музыка, туган телебез, атаклы шәхесләребез хакында борчылып, җыр сәнгатенең киләчәге турында кайгыртып яктырткан үткен телле мәкаләләре дә басылып килә. Ул китаплар дигәндә мин язучы түгел, я әдәби китаплар түгел. Мин беренчедән музыка менә баян өчен әсәрләр yazıp, halk köylер эшкәртеп, берничә мәртәбә Татарстан китап нәшриятына чыкты. Аның әсәрләрен безнең Татарстанда гына түгел, бөтен Россиядә дә музыка мәктәбендә укучыларыннан алып консерватория һәм аспирантларга хәтле уйныйлар. Чөнки татар музыкасын менә баянда күрсәтер өчен безнең менә иң популяр композитор ул. Кая гына барма, Ленинград дисеме, Санкт-Петербург һәм Мәскәү дисеме һәм башка шәһәрләр анда аның әсәрләре уйныйлар һәм алайда түгел, басылып чыгалар алар анда. Халыкара конкурслар менә безнең Россияны күрсәтергә кирәк, менә татар музыкасын баян өчен язылган. Кемне ул? Рамилнекен уйныйлар. Казан консерваториясе аның өчен лаборатория. Ул берәр әсәр яза да алып килә безгә. Һәм без аның әсәрләрен бастырып та чыгарабыз. Аннарсы менә фәнни эшләрдә, менә халыкара конкурс, халыкара фәнни конференциядә без аның менә монда Рамил Курамшинның иҗади портреты. Аның иҗадын өйрәнәбез. Шуңа күрә ул бездә консерваториядә һәм Татарстанда баян өчен язылган әсәрләр композиторлар арасында иң танылган, иң популяр шәхес. Табигать талантны биргән кешенә мулдан бирә. Рамил абый Курамшинда сайланып алынганнар исемлегеннән. Эшлисе эшләре бихисап, төгәллисе уйлары шактый күп әле. Бары тик исәнлек кенә телисе килә бөек маэстрога. Бүгенге менә шулар. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Һәр көнегезне матур уй фикерләрдә генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.